Сауларымыз, хөрмәтләребез, біз сезне Галискар Камал исемендәге Татар Дәүләт Академия театрының Шәрык клубы музейында сәламлыйбыз. Һәм бүген без, ягъни үзем сезгә Габдулла Кариев, ягъни Миннебай Хайруллин турында сөйләргә вәгъдә бирәм. Иң беренче чиратта инде аның биографик атамасына күз салыйк. Моны инде бөтен кешеләр интернетларда Габдулла Кариев дип җыйса, әлеге мәгълүматка ия булачак. Шулай да башта кыскача гына шул турыда сөйләп үтәргә кирәктер дип уйлыйм. Габдулла Кариев, ягъни Миннебай Хайруллин, 1886 елның 20 майында Казан губернасы Чистай өязенең Кылбай Мараса авылында дөньяга килә. Үзенең шул җирлегендә туып үскән авылында мәдрәсәгә йөри башлый, укый. Киләчәктә 1902 елда ул Камил Мутыгый, ул инде атаклы журналист, җырчы, мәшһүр әдипләребезнең берсе, киңәше белән Уральск шәһәренә юл тота һәм анда мәдрәсәдә укуын дәвам итә. Әлбәттә инде ул чорда җәдидчелек һәм кадимчелек дигән ике юнәлеш, милләт эчендә булган ике юнәлеш. Габдулла Кариев шул җәдидчелекне, ягъни алдыңгы карашлы яшьләр белән бик актив булу сәбәпле, шул Камил Мутыгый аңа тагы да активрак яшьләр белән дуслашасың килә икән, син Түбән Новгородта Мәкәрҗә ярминкәсенә бар, дип аны 1907 елда беренче татар труппасын төзегән яшьләр янына Мәкәрҗәгә җибәрә. Гәрчә инде 1906 елда беренче татар труппасы оешып, инде алар 1906 елның май айында беренче рәвештә, ачык рәвештә, рәсми рәвештә спектакль уйнап, аны кабатлап 22 декабрьдә күрсәтәләр 1906 елның, һәм шул 1906 елда әлеге көн татар театрының туган көне булып тарихка кирип кала. Һәм күп тә үтми, шул көннәрдән башлап әлеге яшьләрне Ильяс Кудашев, Ашказарский җитәкли, Идел буйлап сәяхәткә чыгалар, Идел елгасы буйлап. Һәм менә шул 1907 елда Түбән Новгородта аларга Миннебай Хайруллин, ягъни Габдулла Кариев, әле ул вакытта Габдулла Кариев булмый ул. Миннебай Хайруллин килеп кушыла 1907 елда. Әлеге сәфәр аларны Мәскәү шәһәренә алып барып җиткерә. Мәскәү шәһәрендә әлеге уешкан яшьләр арасында инде елларын гына санап узыйк, 1886да Габдулла Кариев туган булса, 1907дә аңа ни бары 20-21 яшь була. Шул яшендә үк ул инде ул чорда театр уйнау дип сөйлиләр, спектакльләр кую, спектакль уйнау дигән сөйләм булмый әле, театр уйный башлый. Гәрчә ул чорда татарда гомумән театр уйнау, спектакльләр кую, аларны уйнау кафирлек дип саналса да, ул моңа каршы килә һәм театрның төп роле халыкны агарту, мәгърифәтлеккә өндәү, аны инде тәрбияләү юнәлеше дип санап, шул спектакльләрдә катнашуны үзенә максат итеп куя. Гәрчә аның үзенең төп һөнәре булса да, ул Коръәнне яттан укый торган булган кеше, ул сәгатьләр буе бер туктамыйча сөйләргә таланты булган, мәдрәсәдә ул шуңа өйрәнгән, шуңа күрә аны Коръән хафиз дип йөртә башлыйлар, Коръәнне яттан сөйли алган кешеләрне Коръән хафиз дип йөртәләр. Шуңа күрә ул үзенә Карый дип шул тәхәллүсне, ягъни псевдонимны ала, һәм үзенең беренче чыгышларын ул Габдулла Кариев псевдонимы астында ясый башлый. Шуннан соң инде беренче чыгышлар Габдулла Кариев исемендә йөртелгәч, әлбәттә ул исем аңа бирегеп сеңеп кала. Һәм әлеге Габдулла Кариевның уены белән әлеге сәяхәт Мәскәү шәһәрендә булганда Ильяс Кудашев, Ашказарский арасында һәм Габдулла Кариев арасында низах килеп чыга. Әлеге низахның нәтиҗәсе шул: оешкан труппадан Ильяс Кудашев, Ашказарский шитләшә, аны кемдер куыла ди, кемдер үзе китә ди, ансын инде тарих кына белә. Ләкин тарихта берничә төрле фикер бар, кемдер куыла ди, кемдер үзе китеп бара, кемдер аерыла диләр. Чыннан да аерылу дигән дөресрәк буладыр, чөнки аерылып әле Ильяс Кудашев, Ашказарский үзе аерым труппаларда оештырып йөри. Ләкин менә шул беренче профессиональ труппа, татар артистлары дип саналган төркемдә Габдулла Кариев җитәкче булып кала. Бу 1908 еллар була инде, ул җитәкчелек итә башлаган чорлар җитәкче булып кала. Һәм беренче татар актриса Сахиб Җамал Гыйзатуллин Волжскийда була әлеге төркемдә.
Әлеге төркем бик уңышлы эшләп килә һәм Абдулла Кариев бик таләпчән була. Аның труппада сүзе һәр вакыт үтәлергә тиеш. Ул профессиональ яктан да, тәртип ягыннан да, белем ягыннан да. Ул һәр вакыт укымаган артист, ул артист түгел дип әйтә торган булган. Артист һәр вакыт белемле булырга тиеш, алдынгы карашлы булырга тиеш дип үзенең хезмәттәшләрен һәм иптәшләрен, шәриктәшләрен шуңа өнди торган була. Әлеге труппадан да 1912 елда аерылып китә Сахиб Җамал Гыйззатуллин Волжская һәм Уфа шәһәрендә Нур театрына нигез сала. Монысы төп вакыйгаларның берсе. Һәм ниһаять 1912 елда Абдулла Кариевның әле ул бит гасыр башының авырлыгын исәптә алырга кирәк. Ул патшаның төшерүләре, ул инкыйлаплар, ул революция, ул ачлык. Берәү әйтмешли, Коръән хафиз булып, өйдән өйгә, аштан ашка мулла булып йөрде, тамагың тук, кайгы юк дип кенә яшисе бит. Юк, кеше гомумән нинди дә язмыш һәм тормыш авырлыкларына карамыйча 20 яшендә, 19-20 яшендә үзенә гомумән нәрсә дип әйтәйин, үзенә файда китермәгән. Ул аңа бернинди дә файда китерми торган һөнәр белән шөгыльләнә башлый һәм аны профессиональ дәрәҗәдә үстерергә кирәк дип һәр вакыт шаң суга. Һәм ниһаять 1912 елда Абдулла Тукай, Гаяз Исхакый, Галескар Камал, Хөсәйн Ямашев, Фатих Амирхан, Сахиб Җамал Гыйззатуллин Волжская үзләре Абдулла Кариевны татар театрының атасы дигән кәгазьгә имза куялар. Әлбәттә инде бу татар театрының атасы дигән әйбер ул рәсми рәвештә эшләнмәсә дә, алар ул шыр язучылары, әдипчеләре, шагыйрьләр һәр вакыт шул труппа белән аралашып, дустана мөнәсәбәттә иҗат иткәннәр. Шуңа күрә алар җыелышып, Абдулла Кариев җитәкләгән труппага җитәкче итеп ниһаять аны рәсми рәвештә сайлап, татар театрының атасы дигән язмага кул куеп, Абдулла Кариевның менә эшчәнлегенең үсеш чорлары 1912 елдан алып 18 елга хәтлек дәвам итә. Анда да исәпкә алырга кирәк, нинди хатлаулы чор, ул революциялар, сугышлар, гражданнар сугышына күчә, аннары ачлык белән дәвам ителә. Ләкин Абдулла Кариев аңа карамастан да үзенә шулай ук фикердәш булган яшьләрне җәлеп итә, тарта һәм чын мәгънәсендә мәгърифәтле, гыйлемле, осталыклары булган, актерлык һөнәренә карата хирыслы булган кешеләрне җыя ала һәм труппаның эшчәнлеге бердә өзелмичә дәвам итә. Иң беренче чиратта ул авторлар белән эшли башлый. Бүген көндә дә алай эшләү кирәктер дип уйлыйбыз. Үзе режиссер, үзе артист, үзе куя, үзе труппаны җитәкли һәм әле үзе труппага кешеләрне туплый һәм авторларны якынайта. Беренче эшли башлаган ул вакытта авторлар әлбәттә Мирхәйдәр Фәйзи, Галескар Камал, Гаяз Исхакый, Сәгыйд Рәмиевлар була. Аның уйнаганнары иң беренче әлбәттә безнең үлмәс классикларыбыз, классик әсәрләребез Галия Бану, Таһир Зөһрәләр. Ләкин ул безнең труппа үз эченә генә бикләнеп ятырга тиеш түгел ди. Biz de şit il klasiklarında, in birinci şiratda Rus, ondan sonra şit il klasiklarında koyurga teyiş biz de. Şulay etip bu in birincilerden bulup, revizorlarını, Gogol'ның, Островский'nin eserlerin, Çekhov'ның şiye bakşaların, Gorki'nin eserlerin sahneleştirip, tercüme işlerini uyuşturup, mahsus şul авторларга басым ясый, чөнки ул шырның инде алар рус классикасында, рус театр дөньясында алдынгы авторлар була, алдынгы карашлы һәм шул юнәлештә эшләүче һәм аларның әсәрләрендә үзебездә дип әйтергә кирәк инде булыр, татар телендә уйнауны оештыра. Аның аңлыйсыз ни тәрҗемә эшләре дә булырга тиеш, артистлар сайлау, кую, декорациялар оештыру. Һәм менә шул 1912-дән 18-гә хәлек чорларда менә шул эшләр башкарыла. Яшьләрнең үз бинасы булмау сәбәпле алар Шәрик клубында җыелалар. Шәрик клубында менә без утырган залда алар спектакльләр куйганнар. Монда ул чорда ничәләп кеше җыелды микән? 200-ләп, 150-ләп кеше җыела торган булган. Һәм монда гына сыймыйча
Габдулла Кариев хәтта бүгенге көндә Качалов театры булган Рус драма академия театрында чыгыш ясарлык көннәр сайлап алып, татар көннәрен оештырып, шунда татар спектакльләрен уйнарга рөхсәт алып, анда да берничә ел татарча спектакль уйнаткан кеше. 18 елда ул мәҗбүр була Самара, Урал якларына китергә һәм кире әйләнеп кайтып, хәтта аның шигырендә бик сирәк меңгә бер генә очрый торган шигырь диләр, аны бүген көнгә кадәр ашыклап бетерә алмаганнар, нинди авырудан мәрхүм булганын. Әйләнеп кайтып, Кәрим Тинчуринның соңгы әсәрен уйнап, 28 гыйнварда 1920 елда вафат була. Аның кабере бүген көндә Казан шәһәренең Иске татар зиратында урнашкан. Үзәктә татар театрының атасы, татар театрының нигез салучыларының берсе дип Габдулла Кариев дип тора. Гәрчә аның исеме Миңнебай Хайруллин булса да. Булары бөтенесе дә интернетта булган чыганакларны үземнән әзрәк өстәп интернетта булмаганнарын сөйләдем. Кыскача тарих шундый. Ләкин нәрсәгә игътибар итәсе килә? Монсы инде тарихи чыганакларда булмаган әйбер, интернетта булмаган әйбер дөресрәге. Аны тере килеш күреп, аның белән эшләү бәхетенә ирешкән кешеләр Хәким Сәлимҗанов, ул инде атаклы режиссер, театрны 36 ел җитәкләгән Марсель Сәлимҗановның әтисе Сәлимҗанов һәм киләчәктә Заһидә Тинчурин, Кәрим Тинчуринның хатыны булачак Заһидә Әхмәрованың истәлекләренә тукталасым килә. Заһидә Әхмәрова белән Хәким абыйның Габдулла Кариев турында Хәким абыйныкы 15 минутлаптыр, Заһидә апаныкы 1 сәгатькә якын сөйләгән тарихи чыганаклары бүген көндә радио архивында саклана. Мөрәҗәгать итеп, анда таба аласыз һәм Габдулла Кариевка махсус эшләнгән тапшыруда да аларның истәлекләре телгә алына. Заһидә ханым Габдулла Кариев турында булай ди. Үтә җитди, таләпчән, әгәр дә кеше булдыра алмый икән, кызып китергә дә күп сорамаушан, әгәр дә үзенең хаклы түгел икән белә икән, һәм аңа аңлаталасын икән, гафу үтенә белүче бик талантлы шәхес иде дип формулый. Һәм сүрәтли Габдулла Кариевны. Гәүдәсенә килгәндә урта буйдан әз генә озынрак, уртача буйлы һәм диктор сәләтенә ия булган, үзенең сөйләме белән һәрбер кешене ышандырып, үзенә ияртә ала торган таланты бар иде ди. Менә бу диктор сәләтенә ия булуын күп кеше аның Коръәнне яттан сөйли алуы белән бәйли, Коръән хафиз булуына бәйли. Һәм бергә эшләргә туры килгәндә, ул Иманскийның Кан әсәрен искә төшерә, бергә репетир иткәндә, мин әбине уйнарга тиеш, гәрчә без яшь. Bütün хатын кызларны башлангыч чорда ирләр уйнаса, хатын кызлар булмау сәбәпле, инде 20 гасырның 20 елларында хатын кызлар килә башлый труппага. Шунда без бер сахнаны эшлибез. Мин инде әлбәттә аңа карата булган хөрмәтем булганга күрә, аннан шурлыйм, куркам. Ул куйган максатларны эшләргә батырчылык итмим ди. Бер эшлибез, 2 эшлибез, 3 эшлибез, килеп чыкмый, шунда ул кызып китеп ди, мине шын мәгънәсендә алып этеп җибәрде. Мин гөрсүлләп килеп идәнгә аудым ди. Менә шулай эшләргә кирәк. Шуны исеңдә калдыр дип, мине куркытканнар әлдә хәтерлим дигән язмалары саклана. Хәким Сәлимҗановка килгәндә, ул аңа рәхмәтле һәм без дә рәхмәтле булырга тиеш, аны театрга алып килү белән. Ул бер дә театрга килеп ләгергә тиешле кеше булмаган. Шул Габдулла Кариевның кул астына ләгеп, театрга ләгә, яхшы гына эшемне дәвам иттем ди. Һәм шуннан соң менә без инде баскычны төзергә тиеш. Әгәр дә Габдулла Кариев театрның башлангыч чорында татар театрының атасы булып саналган кеше, үз заманында Хәким Сәлимҗановны театрга алып килмәсә, Хәким Сәлимҗановның улы булмаса, Марсель Сәлимҗанов, Фәрит Бикшәнтәевне театрга алып килмәсә, Фәрит Бикшәнтәев безнең курсларны җыймаса, без дә менә сезнең каршыгызда әлеге әйберне сөйләп утыра алмас идек. Димәк, безнең дә театрда эшләү бурычыбыз һәм рәхмәтебез ул турыдан-туры Габдулла Кариевка барып тоташа.
Gerçi Abdullah bizniki генә түгел, менә безнең курс 2008 елда чыгарылыш. Беренче курс менә ул Радик Бариевлар, Искәндәр Хәйруллин, Илсәр Мөхәммәд Галиев, Фәни Җиһаншин, Минвәли Габдуллинлар курсы, училищеда укыган курс, өлкәннәр курсы. Һәм Габдулла Кариев Мәскәүгә җибәрергә, беренче профессияны өйрәнергә, профессиягә укырга дип тә беренче курсларны Мәскәүгә үк җибәрү өстендә эш алып барган кеше. Димәк, бүгенге көндә эшләүче артистларның күбесе диярлек турыдан-туры театрга килүенә Габдулла Кариевка рәхмәтле, бурычлы һәм аңа бәйле дип әйтеп була. Курыкмыйча. Монысы булды. Бер бу Хәким абыйның истәлекләре. Икенче очракта менә шул чорның яшьләренә игътибар итәс килә. 20нчы гасырның дәһшәтле чорлар вакытында оешкан театр, оештырган яшьләрне күз алдында тотып, һәрберсенең үз эше бар. Кемдер прачечында эшли, кемдер Коръәнне яттан сөйли, кемдер мулла, кемдер бай гаиләдән, кемнеңдер тагы бүтән эше бар. Ләкин алар менә үзләренең эшләрен ташлап, безнең татар мәгърифәтле, аңлы, аның үз театры булырга тиеш дип, аны инде шитен ашап диләр, нужа күреп, бер дә үз файдасына бер тиен дә тапмыйча, алар хәтта гастрольләрдә йөргәндә бер кәтликне ачлыктан үлмәсен өчен 5-6-га бүлеп ашаган вакытлары да була. Маллар белән, поездлар белән, бер вагонда маллар белән гастрольгә сәяхәт иткән чаклары да була. Булар бөтен язылган әсәрләрдә дә бар. Хәтта кешеләргә һәрберсенә һәйкәл куярга кирәктер дип уйлыйм. Һәм алар, уйлап карагыз, әле ТСР 20нчы елда гына оеша. 6нчы елда инде татар труппасы оеша һәм татар театрының туган көне 1906 елдан башлана. 26нчы елда ТСР-га әле 6 гына ел, инде татар труппасына, татар театрына 20 ел. Һәм менә шул театрның 20 еллык юбилеенда бөтен автономиялы республикалар арасында беренчеләрдән булып, иң беренчеләрдән булып, безнең татар труппасы, татар театр труппасы академия статусына ия була. Бу шаккат шәйберләр. Инде дәүләт төзелгәнче үк аның театры була, чөнки аны юкка гына әйтмиләр. Әгәр дә театр бар икән, аның дәүләте булырга тиеш, дәүләте бар икән, театр булырга тиеш дип. Бу чыннан да шулай. Хәтта әлеге труппаның яшьләрен дәүләт төзүче яшьләр дип тә атау ялгыш булмастыр дип уйлыйм. Ни өчен кабатлап әйтәм, 1906 елда татар театрының туган көне, 20нчы елда ТСР оеша. 26нчы елда татар театры үзенең 20 еллык юбилеенда беренчеләрдән булып академия статусына ия була. Бу да соклангыч эш. Гәрчә алар бөтенесе дә узын гомерле булмасалар да, менә Габдулла Кариевны гына алыйк, 86нчы елда туа, 20нчы елда инде мәрхүм була. Димәк, ул үзенең ни бары 34 ел тормышында әләнең эшчәнлеге якынча 10 елга гына туры килә. 20 яшеннән алсак, 14 ел дип зурайтып әйтсәк тә була. Ни бары 14 ел эшчәнлегендә ул тарихта нинди тирән эз калдыра. Һәм үзеннән соң әлеге театрның академия статусына тап төшермәслек кешеләрне җыеп кала һәм әлеге абруйны, әлеге данны бүгенге көнгә хәтлек җиткерлек итеп труппага нигез сала. Без бөтенебез дә беләбез, әгәр дә йортның нигезе нык икән, ул бер кашан да какшамый, ул үзенең урынында нык тора. Тагын өстәп нәрсә әйтәс килә, менә бүгенге көн белән чагыштырганда, шулай ук Габдулла Кариев башкарган эшләрне исәпкә алсак, театрга драматурглар эзлибез, шулай ук укыту эшләре алып бара, артистлар тәрбияләнә. Ләкин менә үзенең тормышын әйдәле, моның бит инде акчасы да юк, зарплатасы да җүнле түгел дип, театрга бирергә, театрга багышларга ашкынып торучы яшьләр бик күп түгел. Бу замананың таләпләреме, базар мөнәсәбәтләреме, монысын аңлатып булмый. Ләкин шунсы ачык билгеле, ул чордагы яшьләр белән бүгенгеләрен чагыштырырга кирәк тә түгелдер бәлки. Ләкин менә шул чорда без инде хәзер, шәхсән менә үзем дә Габдулла Кариев яшендә икән, 34 яшьтә, Аллага шөкер эшләүебезне дәвам итәбез. Инде 34 яшендә бу дөньядан китеп, мәңгелек сүнмәс, сүрелмәс
татар театрының атасы булып тарихка кирип калып, безгә дә хәтта яшәргә, эшләргә сокланырлык вакыйгаларның авторы, нигез салучысы. Әлеге шәхес кенә түгел, шул чорда татар театрына нигез салган һәрбер шәхесне хәтерлик, исебездә тотыйк, һәм аларның рухларына тап төшермичә, татар театрының эшчәнлеген дәвам итик. Сез спектакльләргә йөрүегезне онытмагыз, тарихны өйрәник, чөнки тарихын белмәгәннең киләчәге юк. Татар театрының, ягъни Камал театрының ишекләре сезнең өчен һәр вакыт ачык, интернет киңлекләрендә бигрәк тә.